Кайчандыр беренче Җәмигъ мәчете, Әфәнде, Юныс мәчете дип аталган булса да, бүген без аны Әл-Мәрҗани мәчете дип беләбез. Явыз Иван тарафыннан Казан яулап алынганнан соң төзелгән беренче таш мәчет була ул. Бүген бер мәчет тарихы тапшыруында Мәрҗани мәчете белән танышырбыз. Мәчетнең тарихы 1767 елларга барып тоташа. Бер төркем бай сәүдәгәрләр, эшмәкәрләр Екатерина II-дән мөселманнарны эзәрлекләүне туктатуны һәм Татар бистәсендә 2 таш мәчет төзүгә рөхсәт сорыйлар. Казанның Татар бистәсендә беренче таш мәчет төзүгә рөхсәт бирелү турында указ чыкканнан соң, икенче көнне үк төзелеш эшләрен башлап та җибәрәләр. Урынын билгелиләр, төзелеш өчен халыктан акча җыя башлыйлар. Шиһабетдин Мәрҗани дә бу эштә 62 кеше катнашты. 5000 сум акча җыелды. 1768 елда кирәкле төзелеш материаллары китерелде. Төзелеш эшләре башланып китте дип язган. Манараны күтәрә башлагач, шәһәр башлыклары борчылып, Әби патшага шикаят язалар. Имеш, татарлар манараларын бик биек итеп төзиләр. Әмма Екатерина II булай дип җавап кайтарган: "Мин мөселманнарга төзелеш өчен урынны җирдә билгеләдем. Ә күккә таба алар теләгән кадәр күтәрелә алалар, чөнки күк минем биләмәләремә керми" дигән. Мәчетнең проект авторы булып Казанның беренче профессиональ архитекторы Василий Кавторев булган дип күзаллана. Мәчетне урта гасыр татар архитектурасы традициясендә, ягъни манараны түбәгә урнаштырып төзегәннәр. 18 гасыр ахырына кадәр Казан губерниясендә төзергә рөхсәт ителгән бердән-бер төр мәчет шул була. 2 катлы мәчет урам сызыгына почмак белән урнашкан. Мәчетнең беренче каты төрле хуҗалык эшләре өчен көйләнгән, икенчесендә исә анфилат рәвешендә гыйбадәт кылу заллары урнашкан. Мәчетнең эчке биналары гөмбәзле түшәм белән капланган. Икенче кат гөмбәзләре алтын йөгертелгән үсемлекләр орнаменты һәм әвәләп ясау сәнгате, ягъни лепнина үрнәкләре белән бизәлгән. Аларда барокко декоры белән татар декоратив кулланма сәнгате алымнары күренә. Диварларда әвәләп ясалган бизәкләр зәңгәр, яшел һәм алтын төсләргә буялган. Манара эчендәге бормалы баскыч өске яруска алып бара. Шуннан түгәрәк балконга чыгарга мөмкин. 3 катлы манараның бизәге юк диярлек. Икенче каттагы тәрәзәләрнең биек аркалы уемнары барокко стилендә эшләнгән йөзлек белән чорнап алынган. Пилястрларның иң өске өлешләрендә татар декоратив сәнгате элементлары күренә. Мәрҗани мәчете 18-19 гасыр дәвамындагы татар-мөселман архитектурасының иң гүзәл истәлекләренең берсе. 1770 елда беренче таш мәчет төзелеп бетә. Мәчет төзелешен башлап җибәрүчеләрнең берсе һәм беренче имамы Әбүбәкер бине Ибраһим булган. Озак вакыт беренче таш мәчет Юнысов мәчете дип аталган. Чөнки мәчет сәүдәгәр Ибраһим Губайдулла улы Юнысов акчасына төзекләндерелгән. 1861 елда Ибраһим Юнысов мәчет тирәли агач койма урынына таш койма эшләтә. Мәчет бинасының төньяк ягына баскыч белән бергә тагын бер бина кушып салдырта. 1863 елда михрабны киңәйтә һәм зурайта. 20 елдан соң 1885 елда икенче сәүдәгәр Зәйнулла Госманов мәчетнең манарасын үзгәртеп төзетә. 1887 елда сәүдәгәрләр Вәлиулла Гыйзатуллин һәм Мифтахетдин Вәлишин акчасына мәчет манарасының түгәрәк балконы челтәрләп эшләнгән тимер парапет белән әйләндереп куела. Без хәзер Кабан күле яр буенда. Нәкъ менә биредә 1850 еллардан башлап 1889 елларга кадәр мәчетнең имамы, мәшһүр дин галиме Шиһабетдин Мәрҗанигә һәйкәл куелган. Белгәнегезчә, соңрак мәчет тә аның исеме белән атала. Шиһабетдин хәзрәт мәчет янындагы мәдрәсәдә дәресләр бирә. Мәдрәсәдәге укыту процессын реформалаштыра. Программага дөньяви фәннәр кертә. Мәрҗани мәчетенең мөхтәрәм имамы Шиһабетдин хәзрәт гаять тирән белемнәргә ия булган. Ул татар, төрки телләреннән тыш, гарәп, фарсы телләрендә камил белгән.
күп кенә хезмәтләрен гарәпчә яза. Мәрҗәнинең 30-дан артык хезмәт язуы мәгълүм. Аның хезмәтләренең яртысы диярлек дини фәннәргә, ягъни гакыйдә, фикъ, әхлак, Коръән фәннәре, калганнары тарихка, әдәбиятка һәм телгә багышланган. 2004-2007 елларда Мәрҗани мәчете тулысынча төзекләндерелде. 2007 елга кадәр хатын-кызлар гыйбадәтне мәчетнең аскы катында, ягъни подвалында кылган булсалар, бүген исә аларга шундый матур бина төзелгән. Шулай ук конференциялар, җыелышлар һәм башка чаралар үткәрү өчен зур конференц-зал булдырылды. Мәчет каршында Казан Ислам көллияте дә уңышлы гына эшләп килә. Мәрҗани мәчете элек-электән татар бистәсенең генә түгел, Казанның да рухи үзәге булган. Бу мәчет хәтта совет чорында да ябылмаган. Бер мәчет тарихы тапшыруның киләсе чыгарылышларында без сезне яңа мәчетләр белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.